Рәмзия Ғабделхакова. Китмә. Тәғдирне узып булмый. Аннары сине көйләп утырырга вакытым да юк. Синең үз тормышың, минем үземнеке. Арыдым мин. Мине беркем аңламый, аңларга да теләми. Ике яр уртасында икеләнеп басып торган мизгелдә каршында пәйда булган бу җан иясен егет үз яныннан җибәрергә теләми иде бугай. Син кемне аңлыйсың соң? Ләкин сорау егеткә ошамады. Ул аны җавапсыз калдырды. Аңа бу хатынның үзен кызгануы, китмә дип ялваруы, үгетләве кирәк иде. Ул чагында дөньяга булган бар ачу үпкәсен аның өстенә түгеп калдырачак иде. Миңа шундый авыр. Мин гел ялгыз булдым. Барыбыз да ялгыз, диде хатын. Һәр кемнең үз сукмагы. Мине саттылар. Хыянәт иттеләр. Беренче тапкырмы? Беренче хыянәт бик авыр була шул. Калганнары җиңелме? Беренче хыянәт авыр, дип кабатлады хатын. Аннары өйрәнәсең. Хыянәткә өйрәнеп буламыни? Хыянәткә өйрәнеп булмый. Ышанмаска өйрәнәсең. Ышанмыйча ничек яшәргә соң? Шуңа күрә тормыш катлаулы да инде, балакай. Таяныр кеше табу авыр. Ник бу җирдә явызлык күбрәк, дип сорады егет. Яхшылыкның кадерен белү өчен. Мин яхшы булдым, ләкин ул мине барыбер ташлады. Димәк, яратмаган. Яратса ташламас иде. Яратты. Тик аңа хәерчеләр кирәкми. Акча, байлык кирәк, машина. Ул мәхәббәтне байлыкка алмаштырды. Мәхәббәтне байлык алыштыра алмый. Ул моны аңлар. Ләкин ул сиңа кирәкми. Хыянәтчеләр өчен яшь түкмиләр, тәрәзәдән дә сикермиләр. Аларны үз сукмагыннан куарга кирәк, бары шул гына. Тормыш сукмагында чүпчәр ятарга тиеш түгел. Югыйсә, абынуың бар. Ул киткәч, мин кулымдагы бөтен акчаларны яндырдым, дип шыңшуын дәвам итте егет. Алар бәхетсезлек алып килә. Акча үзе явызлык чыганагы. Шул пычрак кәгазьләр хуҗа булган дөньяда яшисем килми. Акча мәхәббәтне үтерә. Ялгышасың, балакай. Мәхәббәтне акча түгел, хыянәт үтерә. Син хаклыдыр бәлки. Ләкин хыянәт булса да, мәхәббәт үлмәде бит. Ул хәзердә миндә яши. Үземнеке генә түгел, аныкы да. Артык күп ул, артык зур. Бәлки, шуңа күрә миңа авырдыр. Ике кешелек мәхәббәтне бер үзем ничек күтәрим? Алай булгач, син үзеңне түгел, мәхәббәтне үтерергә телисең. Аныкын, үзеңнекен, Аллаһныкын. Аллаһның монда ни катнашы бар? Бармы соң ул? Минем аны күргәнем юк. Без күрмәгән нәрсә юк дигән сүз түгел. Егет тезләрен кычкан килеш үз уйларына чумып, байтак дәшми торды. Икесе дә караңгылыкта, тынлыкта ялгыз калдылар. 9 катлы йортта да шундый тынлык булыр икән. Алардан башка биредә бер исән кеше калмаган диярсең. Ни менүче, ни төшүче күренми. Бу саташкан бәндәне төне буе бер үзе саклап утырмас бит инде Шакирә. Китәргә кирәк. Терәк табудан сөенеп уй башлаган сынын дивардан көчкә айырып, ул әкрен генә баскычларга таба менде. Ләкин егет аның ниятен сулышыннан сизеп алды бугай. Ялт итеп бу якка борылды. Китмә, мине кемдер тыңларга тиеш. Бәлки, бу соңгы теләгемдер. Мин арыдым, диде хатын. Гафу ит, минем сине юатырлык көчем юк. Ләкин егеттә аның кайгысы түгел иде. Елак мескен тавыш белән үз зарын түкте. Юатма, тыңлагына. Ул минем сулар һавам, эшәр суым иде, кояшым иде. Шашып, саташып яраттым мин аны. Хәтта әниемнән дә артык яраттым. Барысын да оныттым. Ул гына калды. Ул гына. Мин ансыз бер көндә, бер мизгелдә яши алмыйм, теләмим дә. Ул яши ала. Андыйлар озак һәм рәхәт яши.
буш җаннарны җил күтәреп йөртә. Мин китсәм, ул үкенәчәк. Ялгышасың. Үкенмәячәк. Кабереңә дә килмәячәк. Шакира сөйләнә-сөйләнә артка чигенде. Китмә, дип ялварды егет. Минем киткәнне кемдер күрергә тиеш, аңа сөйләргә. Мин аның елавын телим. Эй, җүләр. Еласа, еламаса, сиңасың. Мәеткә барыбер түгелмени? Иртәгә монда журналистлар, тикшерүчеләр киләчәк. Аларга сенсация кирәк. Син сөйлә, барысын да белсен. Минем үлемемдә ул гаепле. Сине төртеп төшергән кеше юк, диде Шакира тыныч кына. Үз гаебеңне башкаларга аударма. Егет аны ишетмәде дә бугай. Син минем соңгы теләкне үтәргә тиеш.